Hayırlı günler dostlar hammangizga da. Endi ko'plarimiz bizni balki yo'qotgandirdir. Kimlardir uylarida yuklanib yotadir, kimdir internetda o'tiradir, kimdir ovga qaytgandir. Koronavirus diler. Mana koronavirus tilakmasin. Koronavirus o'tar u. Ovga qaytgach koronaviruslarga. Yeni koronaviruslarga. Meni bir oyga yetarlik ish bor, Allohga shukr. Karantinni tanishqira motorgina o'zdirib. Jilov жеңілірек конечно, бұныңа қарағанда. Балалармен біргелешіп, көрішіп, ойнашып, отыру өзі бір рахат. Әсіз үшін ұздырасыз күндеріңізді жазыңыз. Құрметті достар, мына бұл қор кірегеннен соң меңа бик көп анда комментарийлер жазғандар. Рифат, қор бітті бит енді, қор қоян аласыз сіз, қоян сақладың дейлер. Оренбург яғы ол бүтін әберге бик бай. Талантқа да бай, газға да бай, нефтқа бай, қорға бай. Безнең 1 августларга кадәр кор бер кашанда иреме ул һәр вакытта бездә була. Бездән КамАЗ ташыйлар, кемнәргә кор кирәк, вагоннар, поездлар. Әгәр мөрәҗәгать итсәгез, адресын языгыз, менә карантин беткәч, Алла бирсә һәр берендә карабыз, күпме кор. Барыгызга да тиеп, затам Алла бирсә. Лично үзем безнең кыр шикелле кор әле бер кайда да юк. Аны эзләп таба алмыйлар. Аның плотности да бик көчле, аның андагы влажность, әйтеп бетергәс инде бу корны шит илләрдән килеп алалар. Шуңа күрә давайте, егетләр, итмәгез, узын-узак казылмагыз. Ул 1 августка хәтлек бетәргә дә может. Шуңа күрә давайте язылыгыз, җибәрәм, бәясен сөйләшербез, килешербез, яме? Аны әле монда, әле бисмиллаһ әйтсәң. Давайте.